Оренбургның кайнар, комлы җилләреннән соң туган якның шатнама салкыннары, бозлы юллары да күңелгә рәхәтлек бирә икән ул. Юл кешесенең юлда булуы хәерле дигән сүзгә тугры калып, без дә кыш җитте дип тукталып тормаска булдык. Күзебез 2018 елда гел үзен белгертеп торган Тукай юлы дигән яңартылган туристик маршрутка төшү сәбәпле сәфәребез Казан артына булыр. Маршрут Әтнә, Арча, Биектау, Балташ районнарында Тукай белән бәйле истәлекле урыннар аша уза. Шунысында әйтик, ул урыннар Тукайга бәйле рәвештә генә истәлекле саналмыйлар. Алар чыннан да бай тарихлы, килеп күрергә лаек авыллар. Ләкин аларга кадәр Габдулла Тукайның катлаулы биографиясын искә төшереп, юлларын шамалап чыгар өчен кыскача экскурс уздырып алыйк. Габдулла Тукай 1886 елның 26 апрелендә дөньяга килә. Беренче шигырьләрен 1905 елда бастыра һәм 1913 елда дөнья куя. Шулай итеп, 8 ел данлы тормышка кадәр ул 19 ел буе зур сынауларга дучар булып яши. Тукай Кушлавыч авылында мулла гаиләсендә дөньяга килә. 5 айдан аның әтисе үлеп китә, әнисе кабат кияүгә чыгып, Тукайны Сасна авылына алып китә. Тукай 4 яшьлек вакытта әнисе дә вафат була. Аны Өчиле авылына әнисе ягыннан бабасы гаиләсенә җибәрәләр. Анда ул 7нче бала булып килә. Әлеге гаиләнең нинди авыр тормышта яшәгәнен Тукай исемдә калганнар әсәренә дә теркәп калдырган. Чарасызлыктан бабасы Тукайны ямщикка ияртеп Казанга җибәрә. Казанда 2 ел яшәгәннән соң, яңа әти-әнисе нык чирләп китеп, Тукайны кабаттан бабасы янына Өчилегә кайтарып җибәрәләр. Өчиледә тормыш һаман да авыр була әле. Шуңа күрә бабасы 6 яшьлек Тукайны күрше Кырлай авылына озата. Монда Габдулла тук тормыш күрә. 3 елдан Тукайның җаекта яшәгән бер туган апасы үзенә алдырта. Яңа әти-әнисе теләмичә генә баланы биреп җибәрәләр. Тукай җаекка Казан аша китә. Анда ул үзенең Казандагы гаиләсе белән дә күрешергә өлгерә. Җаекта Тукай 12 ел апасында яши. Яхшы укый, җирле матбугатта басыла башлый. 12 ел узгач ул Казанга әйләнеп кайта һәм тиз арада татар зыялылары арасына кереп китә, зур шагыйрь булып җитешә. Матбугатта милли узан, гражданлык хокуклары мәсьәләләрен күтәреп чыга. Тукай туган авылларына кайтып килә, Әстерханга, Петербургка сәфәр кыла. 1913 елның 15 апрелендә Тукай Казан хастаханәсендә дөнья куя. Тукай 8 еллык иҗаты белән генә дә бүгенге көнгә кадәр татар халкының иң бөек шагыйре санала. Тукайның беренче шигырьләре гарәп-фарсы сүзләре, дини китаплардан кергән алымнарга бай була. Ләкин шагыйрь бик тиз гади халык сөйләменә күчә. Тукай халык тормышын яхшы сизә. Аның өчен чын күңелдән борчыла. Шигырьләрендә революция һәм туган як, мәхәббәт, халык авыз иҗаты, хәтта хатын-кыз хокуклары темаларын күтәрә. Тукайның шигырьләре телгә ятышлы, хәтергә кереп калалар. Шуңа да алар бик тиз халыкчан булып китәләр. Мәсәлән, Парад шигырендәге ритм һәм п, к, т авазларының аралашып килүе Казанга таба чабучы җигүле ат тояклары тавышын хәтерләтә. Тукай шигырь сәнгатен камил үзләштерә. Ул ритм, рифманы яхшы тыя, төрле алымнар, формалар белән иҗат итә. Шул ук вакытта эчтәлеккә дә зур игътибар бирә. Тукайның иң танылган шигыре Туган тел татар халкының гимны буларак башкарыла. Хәзерге көндә Тукай шагыйрь генә түгел, символга әверелде. Аның образын төрле яшьләр чараларында күрергә, исемен урам, тантана исемнәрендә ишетергә мөмкин. Габдулла Тукай иҗаты татар әдәбиятының алтын гасыры. Тукай 1913 елда 27 яшендә үлә. Ләкин иҗаты белән ул үзен үлемсез иткән шәхес. Бүген без Казаннан Кышлавычка таба юнәлербез. Әмма бу Тукай юлының бер тармагы, бер өлеше генә булыр әле. Тукай булып танылганчы, аңа бик күп юллар үтәргә, бик күп бусагалар таптарга туры килә. Аларны без бер тапшыруда гына гизеп чыга алмаячакбыз, билгеле. Кушлавыч безгә Габдулла Тукайны биргән авыл. Шагыйрьнең әтисе Мөхәммәд Гариф мулла ягыннан Тукайның 7 буын бабасы да Кушлавыч авылында гомер кичергәннәр. Хәзерге вакытта Арча районына караган әлеге авылда якындагы Иске Жүлби авылы белән берлектә 70-кә якын хуҗалык исәпләнә. 220ләп кеше яши. Артык зур булмаса да Кышлавычның балалар бакчасы да, мәктәбе дә, мәдәният йорты, мәчете, фельдшер пункты да эшли. Ул бетәргә җыенмый әле.
Тарихи чыганакларда Кушлавыш авылы Ермолаев, Износков, Дмитрий Корсаков жыйынтыкларында 1676 елларда ук телгә алынган. Кушлавыш авылы Чишмә буена утырган дип тә телгә алына. Кушлавыш авылында туып үскән фронтовик язучы Әнәс Абигалиев үзенең әсәрләрендә яза. Явыз Иван Казанны яулап алганнан соң, аннан кашып килгән кешеләр Иске Җилби һәм Яңа Җилби авыллары арасында Мишкә бите дигән җирдә куыш казып яшәгәннәр һәм базарга барганнан соң алар сез кайсы авылдан дип сорагач, без Куышлы авылдан дип җавап биргәннәр. Һәм инде бу Кушлавыш атамасы шуннан килеп чыккан. Менә шул яшеренеп салынган авылда 1864 елда Кышкар мәдрәсәсен тәмамлаганнан соң Мөхәммәд Галим улы Мөхәммәд Гариф муллалык итүгә керешә. 1886 елда аның икенче хатыны Биби Мәмдүдәдән улы Габдуллаҗан дөньяга килә. Хәзерге көндә авылда Тукай чорыннан калган бер генә бинада сакланмаган, ләкин монда аның әтисенең кабере һәм шагыйрьнең бала чагын күзалларга ярдәм итүче мөхит бар. Шунысы мөһим, Тукай туган авылыннан киткәч тә бирегә берничә тапкыр әйләнеп кайта әле. 1894 елның көзендә, ягъни Тукайга 8 яшь вакытта җаекка китәр алдыннан бер айга якын Бәдретдин Хисаметдинов гаиләсендә яши. Авыл мәдрәсәсендә белем ала ул. 1907 елда Тукай солдат хезмәте өчен Олы Әтнәгә табиб комиссиясенә кайткач та Кушлавычта туктала. 19 гасыр ахыры, 20 гасыр башында Кушлавыч авылы инде ярыйсы ук хәлле авыллардан саналган. Биредә яшәгән халык дәүләт крестьяннары статусында булган. Авылда ул вакытта җил тегермәне булганлыгы билгеле. Авыл халкының 1260 десятина җире булганлыгы да билгеле. Кушлавыч авылында 2 постоялый двор булган. Бу инде, мәсәлән, Казан белән Әтнә арасында юлда булучы кешеләр тукталып ял итә торган, яки инде төн чыга торган урын дип аңлыйк. Тарихи өлешенә килсәк, Кушлавыч авылының ул шул кадәрле җайлы, менә бер ноктага, бер урынга урнашкан. Монда килгән кешеләр аның бөтен тарихын, бөтен матур урыннарын якынча 200 метр диаметрлы бер түгәрәк эчендә күреп чыгарга мөмкин. Әлбәттә, беренчедән бу Габдулла Тукайның, инде Тукаевларның музей йортлары дип әйтик. Ул инде моннан 100 метр ераклыкта гына урнашкан. Без хәзер Кушлавыч авылының элеккеге мәчете урыны яныннан узып барабыз. Без Мулла чишмәсенә таба төшәбез. Ансы да бик атаклы чишмә сүз уңаеннан. Шушы мәчет урынына терәлеп торган инде мәдрәсә. Анда хәзер агачлык үсә, ләкин аның тарихи урыны билгеле. Мәчет белән мәдрәсә каршында диярлек булган инде шушы Габдулла Тукайның туган йорты, аның нигезе дип әйтик инде. Мөхәммәд Гариф мулланың йорты шунда була. Ләкин аны төп нигезе дип әйтергә ничектер тел әйләнми. Чөнки Мөхәммәд Гарифның әтисе, Габдулла Тукайның бабасы, Мөхәммәд Галим мулланың да йорт урыны билгеле. Ул менә шушы мәчет янында гына булган. Мөхәммәд Галим муллада, Мөхәммәд Гариф муллада алар укымышлы кешеләр булган. Мөхәммәд Гариф әле мәчеттә имам гына булып калмаган, ул мәдрәсәдә дә укыткан. Шуңа күрә инде мулла йорты шушында, шушы урында урнашкан булган. Бу нигез бүгенге көндә дә исән, теге урыны билгеле генә түгел. Монда кеше яши, ул онытылмый, бик матур һәм тәртипле итеп саклана аның урыны. Элеккеге фотографиялардан шомалап һәм хәзерге көн белән чагыштырып шомалый алабыз. Анда менә шушы чыршы үсеп утыра һәм бу инде үзенә күрә бер төрле маркер булып тора безнең өчен. Шагыйрь яшәгән чорны тулысы белән күзаллап булмаса да, аның төп чалымнарын Тукаевларның музей йортында күрергә мөмкин. Аның түрдәге өлеше 19 гасыр йорты интерьеры итеп эшләнгән. Гадәти йорт, мише дә, сәкесе дә үз урынында. Аларга аерым тукталып тормыйк. Әлеге экспозициянең иң кыйммәтле экспонатлары менә бу 3 тәринкә һәм 1 чәйнек. Биби Мәмдүдә кечкенә Тукайны Шәрифә карчыкка калдырып торып, Соснага кияүгә киткәндә, шул тәринкәләр белән чәйнекне дә калдырган диләр. Биби Мәмдүдә мирасы моның белән генә шикләнми әле. Чарасызлыктан баласын калдырып китәргә мәҗбүр булган яшь ана Тукайны сагынып шигырьләр дә яза торган булган. Нигә сайрый бу сандугач үсеп беткәнне?
шуны сайрый, минем күреп баламнан айрылып киткәнне. Нигә сайрый бу сандугач кич белән, шуны сайрый, күрде бәнем ике күзем яшь белән. Габдуллажанның туган нигезе белән беренче айрылышуын бу юллардан да тирәнрәк тасвирлаучы шара табылмастыр. Тукайның беренче киндек каны тамган йорты безнең музейыбыз белән янәшәдә урнашкан. Ул урында инде хәзер Тукайның бюсты тора. Кызганычка каршы, ул йорт инде сакланмаган. 1946 елларда әле ул иске генә халәтендә шунда торган, аннан инде сүтелгән һәм музей Тукайның 1956 елда 21 сентябрьдә аның һәйкәле ачыла. Һәйкәл артында китапханә өчен аерым бина төзелә һәм 1959 елда анда инде Тукайның беренче музее ачыла. Шулай итеп, Тукайның беренче һәйкәле дә, беренче музее дә әле Кушлавыч авылында ачылган. Исемдә калганнар әсәренең гомерлеккә, хәтергә уелып кала торган өзекләренең берсе Тукайның Шәрифә карчыкта яшәгән чорыдыр. Кушлавыч музее ишек алдында Шәрифә карчык йортын күрүгә үк шул искә төшә. Мин кыш көннәрендә төнлә ялан аяк күлмәкчән киенчә генә тышка чыгам икән дә, бераздан өйгә кермәкче булып ишеккә киләм икән. Кыш көне авыл ызбаларының ишекләрен ачмак балага түгел, шактый үсмер кешеләргә дә мәшәкать вә көч булганлыктан, табигый, мин ишекне ача алмыйм вә ишек төбендә аякларым бозга ябышып катканчы көтеп торам икән, дип яза Тукай. Үзе хәтерләп түгел, соңыннан авыл хатыннары сөйләгәннәрне китереп. Аяклары бозга каткандырмы, юктырмы, күрүче булмаган. Бездә гөнаһысына кермик. Фәкыйрь карчыкның яшь хатын хәленә кереп, аның баласын үзендә калдыруы, анасы үзенә алдырганчы исән имин тотуы да ул заман өчен бик зур эш, уйлап карасам. Габдулла Тукайның бабасы Мөхәммәд Галимның инде мулланың йорт урыныннан бераз гына астарак су буенда Мулла чишмәсе урнашкан. Бүгенге көндә ул төзекләндерелгән һәм бик матур шундый ял итү урыны һәм инде туристлар килә торган төп нокталарның берсе булып тора Кушлавычта. Мулла чишмәсе дигән исем ул әле генә бирелгән исем түгел, шушы төзекләндерүдән соң гына электә халык Мулла чишмәсе дип атап йөрткән, чөнки Мөхәммәд Галим мулла шушы чишмәне тәртиптә тотуга үзеннән бик зур өлеш керткән. Бу инде электән калган шундый хөрмәтле исеме чишмәнең. Аның инде биредә шушы агачлар арасында юлы да булган, күпере дә булган һәм шушы чишмә белән берлектә Тукай премиясе лауреаты Лотфулла Шафигуллин аны инде төзекләндерә. Күперне дә кире үз урынына куя, бу урыннарны да чистарттыра һәм инде авыл халкы теге тормышлар җайлангач, йортларга су кергәч, бераз инде оныта башлаган чишмәне яңадан бу авылга кайтара дип әйтик. Кушлавыч димәктән тагын бер бөек шәхесебезнең сүзен искә төшерергә кирәк. Аны инде юкка гына шушы чишмә ярына язып куймаганнар. Туфан абый Миңнуллин сүзе, халкын һәм үзен хөрмәт иткән һәр татар Кушлавычны читләтеп узарга тиеш түгел, чөнки Кушлавыч Тукайыбызның кендек каны тамган җир дип язган ул. Дөрестән дә Тукайның төрле даталарын әйтгәндә туган көннәрен бәйрәм итүләр, аны искә алулар шушында Кушлавычта һәм Кырлайда уздырыла торган була инде. Ул элек-электән шулай Тукайны беркайчан да онытмый безнең халык. Шул вакытта да Туфан ага иң беренче чиратта Кушлавычка килә торган була. Әйтгәндә җыелу урыны Кырлайда булса да, башкалар теләсәләр нишәсеннәр, ләкин мин Кушлавычка килеп, аның кендек каны тамган нигезне күрмичә, һәм инде аның әтисе Мөхәммәд Гарифның кабренә зиярат кылмыйча торып, бүтән бер каяда барыйм дип әйтә торган була. Әлеге төзекләндерелгән күпернең әһәмияте ул Кушлавыч авылының ике өлешен элеккеге урыныннан тоташтырып тора. Әлеге ноктадан Кушлавычка Тукай күзләре белән караган кебек буласың. Тау башына салынгандыр безнең авыл, бер чишмә бар, якын безнең авылга ул. Әлеге юллар ниндидер абстракт туган авыл турында түгел. Мулла чишмәсе булган, Красна елгасының ике биек ярында тау башында утырган Кушлавыч авылы турында икәнлеге менә шушында аңлашыла инде. Бу авыл Тукайга ни бары 4 ай ярым хәсрәтсез, борчусыз гомер бирсә дә,
шагыйрь өчен Кушлавычта булган һәрбер көн илһам чыганагы булып тора. Аның төрле чорларда бирегә кат-кат кайтуы да шуңа бәйле, миңа калса. Авылның ике өлешен тоташтырган күпер Тукайны да бала чагы белән тоташтыра сыман. Хәзерге вакытта Кушлавыч авылы ул ике урамнан тора инде. Аргы як, берге як, аргы як урамында ул 8 март урамы дип атала. Бу урам инде төп урам. Тукайның элекке вакытта да төп бабалары нигезендә урнашкан урам хәзерге вакытта Тукай исемен йөртә. Тукай урамы исемен йөртә. Элекке ягы кайсы өлеше, беренче булган өлеше? Элекке шушы урын. Шушы. Теге аргы як дигән ансы инде яңарак. Анда ул да шул булган инде, ике урам. Аннан аргы як тагын бер чыганакта, аргы як, берге якта авылның ике кешесе, аргы як, берге якта үйләр салганнар, һәм инде берәр үй салганнар инде ул ике кеше килеп, һәм инде Куш авыл дип кушылып, шул Кушлавыч шуннан да килеп чыккан дигән атама, икенче төрле атама да бар инде. 3 яшьлек чагында Тукай туган авылын калдырып, беренче сәфәренә кузгала. Әнисе аны үзе янына Соснага алдырта. Тукай өчен бу бик зур вакыйга була әлбәттә. Мин хәзердә атта утырып Соснага барганымны, үземне бер киң вә рәхәт галәмдә хис иткәнемне, юлда барганда күз алдымда әллә нинди нурлар уйнаганын онытмаган шикелле булам. Үгиятиемнең мине сөюе, миңа шәй янында кәрәзле балны ак күмәчкә ягып бирүе, минем шунда куанганнарым 5 минутлык төш шикелле генә әле дә булса хәтеремдә дип искә ала ул. Ләкин бу рәхәт тә 1 ел тирәсе генә барып, әнисе вафатыннан соң Тукайны Биби Мәмдүдәнең әтисе Зиннатулла муллага Өчиле авылына җибәрәләр. Сосна авылында Габдулла Тукай узак тора алмый шул. Аңа якынча 4 яшьләр тирәсе булганда Биби Мәмдүдә абыстай бу якты дөньядан китеп бара. Бу вакытта инде Габдулла тулысы белән ятим кала. Шул вакытта аның үгиятисе үзе мулла булса да, инде нишарадан бишара дигәндәй Габдулла Тукайны аның әнисе ягыннан бабасы Зиннатулла муллага җибәрә. Зиннатулла мулла заманында үзе Кушлавыч авылында мәзин булып хезмәт итеп, аны Өчиле авылы халкы чакырып, инде ул шунда муллалыкка киткән була. Һәм шулай итеп Кушлавычтан Соснага, Соснадан инде Габдулла китеп бара Өчиле авылына. Бездә ниһаять кояш баеганда, кичке сагат 4 тулганда Кушлавыч авылында эшебезне төгәлләп Өчилегә таба баручы юлга бастык. Һәм инде без чын мәгънәсендә үзебезне Тукай юлында дип әйтә алабыз. Ләкин кышкы көн бик кыска, инде караңгы төшеп килә. Шуңа күрә бүген без Өчиледә әллә ни эш майтара алмаячакбыз. Инде бу вакыйгаларның дәвамын Тукай юлы буенча сәфәребезне без Алла бирсә иртәдән үк шушы Өчиле авылыннан башлаячакбыз. Өчиле авылы шулай ук Арча районының борынгы авыллары рәтендә йөри. Кайбер чыганаклар аны Казан ханлыгы чорыннан ук билгеле дисә, башкалары авылга нигез салган вакытны 17-18 гасырлар дип терки. 1920 елга кадәр Өчиленең кеше бирәзә дип аталып йөрткәне, революциягә кадәр гомумән Сула дип тә язылганы билгеле. Кушлавычтан кичерәк булса да, Өчиленең Тукай чоры бинасы сакланган. Ул 1878 елда төзелгән мәчет. Бүгенге көндә архитектура һәйкәле статусындагы әлеге мәчеттә 1907 елга кадәр Тукайның бабасы Зиннатулла хәзрәт имам-хатиб булып тора. Өчиленең мәктәбе, су тегермәне, кибете дә булган. Ләкин заманалар гына авыр торган күрәсең. Габдулла Тукайның исемдә калганнар әсәрендә бөтен кешенең дә хәтеренә сеңеп калган сүзләр, мөгаен,
үги әбиемнең алты күгәрчене арасында мин бер шәүкә идем дигән сүзләридер. Бу сүзләрне бүтән кеше хәтерли. Ничектер шул йөрәккә үтеп керә торган бик образлы сүзләр булып язылган алар. Шуннан да Өчиле авылында Тукай инде бик кичкенә булса да, ул нинди авырлыклар кичергәнен бик яхшы хәтерләп калган дип әйтик инде. Әле исемдә калганнарның бу Өчиле белән бәйле өлешендә ул әлбәттә инде шулай булган, шунда барганмын дип сөйли. Үзе хәтерләп түгел инде, мөгаеннән кемнәрдер сөйләгәннәрдер. Шул күпмедер дәрәҗәдә инде теге ярты күзем ачык кына кебек хәтерлим бу якларда йөргәнен дип әйтсә дә, менә шул моментлары аеруча инде басым ясап язылган. Тукай әйтүенчә, ул вакытта, менә бу 20нче гасыр башында Өчиле инде исеменнән үк күренгәнчә кичкенә генә авыл була. Һәм аны ул фәкыйрь генә авылды дип атый. Моның сәбәбе бар. Инде беренчедән ул вакытта рәхәт яшәгән авылны гомумән күз алдына китереп булмый. Бу инде Өчилегә генә хас шалымнар түгелдер дип аңлыйк. Инде икенчедән, менә шу Тукай ятим калган елларда Өчиле якларында бик көчле ачлык була. Һәм шуннан соң инде күз алдыгызга китерегез, менә бу 6 баласы булган, әле шуңа өстәп әбисе, бабайсы булган инде гаиләгә 8 кешелек гаиләгә үги бала булып Тукайда килеп кергәч, бу гаиләнең көн күреше ни дәрәҗәдә авырайганлыгын. Шунысын да онытмыйк. Тукайның бабасы Зиннатулла бит ул мулла кеше. Тукай әсәрендә язып калдыра, гаиләнең хәле шул кадәрле авыр иде ки, мин үземнең бабамның башка күрше авылларга барып, бер сынак булса да ипителәнеп йөргәнен хәтерлим әле ди. Инде күз алдыгызга китерегез, авылга чакырылган мулла кеше дә ул шырда инде ипителәнеп йөрерлек хәлгә төшкәч, ни дәрәҗәдә авыр барган ул тормыш. Белүебезчә, Тукай бу гаиләгә дә сыймыйча, аны Өчиледән Казанга баручы ямщикка утыртып, калага озаталар. Хәзер генә Өчиле белән Казанны аерып торган 80 километр юлны тыныч кына 1 сәгатьтә үтеп булгач та, Тукай чора тизлекләре күпкә салмак булган шул. Жигули ат белән Казанга кадәр бер дә тукталмыйча барганда да 20 сәгатьтән артык вакыт киткән булыр иде. Әлбәттә, барысы да ел фасылыннан, аттан, төягән йөктән тора. Әмма уртача тизлекләр сәгатенә 4-5 километрдан артмаган ул чорда. Бу саннарны сынап карарга теләүчеләр булса, Тукай юлына рәхим итегез. Әлеге маршрутны оештыручылар белән алдан сөйләшеп, бу юлларны машина белән генә түгел, теләсәң велосипед белән, теләсәң Жигули атта, теләсәң җәяүдә үтеп була. Музей хезмәткәрләре сезне каршы алырга әзер. Тукай юлы бүген генә барлыкка килгән юл түгел, ул электән үк бар иде. Музей ачылган елларда без инде ел саен Тукайның туган көнендә 200 җәяүле поход белән 200 бала килә дип инде көтеп аладыр авыл халкы белән, мәктәп укучылары белән аларга төрле чаралар оештыра идек. Хәзер инде безнең аерым кешеләр, менә быел Римма апа Ратникова инде үзенең гаиләсе, балалары белән, үзенең дуслары белән килде. Ак кафаклылар килделәр. Авыл халкы инде һәрбер үз тирәсен, йорт тирәсен чистартта. Без аларга инде музей ишегалларында быел мастер-класслар күрсәттек. Кем шигү шиккән, ул вакытта бит әле Арчада шигү фабрикасы эшләгәндә хатын-кызларыбыз өйләрендә аерым заказлар алып, шүәкләрнең үрнәкләрен өйләрендә шиккәннәр. Менә безнең музей фондында да ул әйберләр урын алган. Быел менә шул әйберләр белән шигү шиккән апаларны чакырып, кем хәзер картиналар шигә, кем бәйләү бәйли, жан өрли. Менә ул апалар безнең күп яклардан җыйналган хатын-кызларыбыз өчен мастер-класслар күрсәттеләр. Бүгенгә шушы урында тукталып торыйк. Тукай Казан каласына бара торганда, без аны Кырлайда каршыларга әзерләнек. Сәфәрләре моның белән генә тәмамланмый бит әле. Киләсе чыгарылышка кадәр.